Жетбөреш гажаны эшес. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле кунаклар, ертияны скутскичкам. Әлбәттә инде бу башлаткыч уенын башлыйбыз дигән сүз, мөхтәрәм тамашачылар. Татарчада яхшы бел, удмуртчада яхшы бел. Үзебезнең Балташ якларында икесе дә яхшы тел дип әйтәсе килә инде. Әйе, ике телдә дә рәхәтләнеп сөйләшәсез. Тыяктан килгәннәр татарлар инде. Бу яктан удмуртлар кисеп килә. Удмуртлар кисеп киләләр. Тыяктан татарлар кисеп киләләр. Ну бер вакыт инде булар чурашканнар инде бергә. Шул вакытта инде безнең яклар дип әйтәләр ди. Кош. Атаяклар кит дип әйтәләр. Кош дигән сүз безнең кит дигән сүз. Астыгылары кит дип әйтә. Менә шундан чыккан дип әйтәләр инде. Кош кит. Башта кош кит булган, аннар кош киткә әйләнеп киткән инде. Менә шундый легендасы инде. Менә бит үзенчәлекле, урта көчкә авыл җирлеге шулай бит.